18 май халыкара музейлар көне. Нинди генә музей булмасын, ул вакыт машинасы кебек, үткәнгә алып кайта, тарихны тоярга мөмкинлек бирә. Музейга килгән һәр кеше үткән тарихын барлый, бүгенгене тирәнрәк аңлый, киләчәк турында уйлана. Менә бу сарык җыны шуның белән файдалы. Аяклар сызлаганга, әйтеп кизән җыерганнарда да, әбиләр, урта яшьтәгеләрдә аяк туңа дип кайтасыз бит эштән. Кич белән юмаганы бигрәктә. Ул сарык җынының үзенең майы бар. Менә шул майы организм өчен файдалы. Әгәр дә шуны киеп йоклыйсыз икән, сызлаганнарны бетерә һәм кизән җыеруларны бетерә. Районыбыз музейында төрле чаралар үтә. Шушы көннәрдә Олы Миша авылыннан килгән Акколфак берләшмәсенә йөрүчеләр йон өрләү буенча мастер-класс уздырды. Башта титәргә кирәк. Аннары җигерләргә кирәк. Аннан соң ул менә ике урчак берәр була бит. Аннары шуларны парлап, әнә кота, икесен бергә кушып, әле аннары берләштерергә бәйләгәндә joyla bulsun için. Atın bulayına bulsa bir joysuz. Bunlar patkandan sonra bir yaşarlar. Ondan sonra indi patkandan sonra Cumaka şunlular. Ondan indi Rozaya devam eder. Siz ruhi ilimlerden ütken hem kileşek arasında saklap kalırga yardım edesiz. Hüneri beylemeniz bilen biz sizni chin ko'ngildan qutlaymiz. Sizga aniq salomatlik, baxt, iminlik ham ijodiy ishingizda yangi qozonishlar tilaymiz. Sizga eng ezgi tilaklar bilan Olы Миша avul kitobxonasi qoshida ishlab keluvchi Akkolfak xotin-qizlardir. İşləri şulay to'nashgan kuni aның bir fragmentini da ko'pme ulushni olib turadi. Әлеге mamutlar ko'pmedir niler minglarcha yillar элек безнең районыбызда да булганнар яшәгәннәр димәк. Шулай бит. Бу инде безнең Нырсы авыл җирлегендә казу эшләре вакытында табылган экспонатларыбыз. Музейлар барлыкка килгәндә максат итеп тарихыбызга бәйле мирасын саклау һәм халыкка күрсәтү куелган булса, бүгенге көндә дә шушы юнәлеш үзгәрми. Бары тик эш формалары гына замана таләпләренә яраклаштырылып үзгәртелә ди музей директоры Фаягөл Имамиева. Музейбыз бүгенге көндә күбрәк үзебезнең районнардан килгән, шулай ук башка төбәкләрдән килгән халыкка да хезмәт күрсәтә. Бигрәк тә инде без җәй айларында күбрәк инде балалар белән эшләргә тырышабыз. Безгә инде шулай ук районыбызның төрле авылларыннан мәктәп яны лагерында булган балалар да җәйге чорда бик күп киләләр экскурсияларга. Һәм шулай ук безнең балаларыбыз мастер-классларда катнашалар. Бигрәк тә бу елны менә безнең инде мәдәни мирасны саклау елында бик күп кенә мастер-классларыбызны шушы чигү эшләренә, шулай ук гореф-гадәтләребезне саклау буенча әлеге дә юнәлештә дә без эш алып барабыз дип әйтергә. Шушыннан да балалар безнең музейдагы экспонатларның нигә кирәклеген һәм алдагы тормышта кирәкме икәнлеген белер өчен һәрвакыт безгә киләләр. Без аларга инде аңлату эшләре алып барабыз, чөнки баланың күңеленә кичкенәдән әлеге тарихны белү, аңлау һәм саклау кирәклеген аңлату өчен дип әйтергә кирәк. Менә безнең инде бүгенге көндә эшли выставкабыз бу безнең пионерия 19 май көнне безнең инде 100 ел юбилеен үткәрәчәкбез. Әлеге мәйданда күргәзмәбез эшләп килә. Һәм башка бик күп кенә темаларны үз эченә ала. Көндәлек һәм башка бик күп кенә календарьда булган барлык даталарга чаралар үткәрергә тырышабыз. Һәм әлбәттә җырчыларыбызны, районыбыздан чыккан башка күренекле кешеләребезне һәрвакытта да алар турында сөйләргә, алар турында күбрәк мәгълүмат табырга һәм тупларга тырышып, шулай итеп тарихыбызны саклауда үзебездән азмы күпме өлеш кертергә бүгенге көндә хезмәт куябыз. Хөрмәтле музей хезмәткәрләренә намуслы хезмәтләре өчен ихлас рәхмәтләребезне җиткереп, аларга чын күңелдән сәламәтлек һәм иминлек, алга таба да туган җиребезнең мәдәни мирасын саклап калу бурычларын уңай хәл итүдә уңышлар телибез.